Әссәләмү алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары. Эфирда Имамнан сорыйк тапшыруы. Сездән килеп ирешкән сорауларга шушы студиябездә хәзрәтләребез, имамнарыбыз белән җавап таба торган тапшыру. Әгәр дә әле андый сорауларыгыз калган булса, аларны экранда күргән адреска юллый аласыз. Иншалла, аларны барлап, имамнарыбызга җиткеребез. Инде бүгенге тапшыруга килгәндә, бүген бездә студиябездә кунакта безнең яраткан кунагыбыз дип әйтик инде, ерактан килүче, ул әле безнең хаҗыбызда гел була торган, гомрәләребездә гел була торган кураторыбыз да, Кукмара районының имам мөхтәсибе, якын дустыбыз, кардәшебез Разиф хәзрәт Тимергалиев. Разиф хәзрәт, әссәламү галәйкүм ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Инде Аллаһ Тәгалә тел ачкычлары биреп, сезгә дә, безгә дә шушы җаваплардан, вәгазьләрдән вәгазьләнеп, файдалы мәгълүматлар алып кайтырга насыйп итсә иде. Амин, шулай Амин, шулай булсын. Хәзрәт, инде беренче сорау, минем һөнәрем фотога төшерүче. Мин фотостудиядә хатын-кызларны төшерә аламмы? Әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу галя расулилләһ ва аля алихи ва сахбихи ва ман валя, әмма бәгъд. Иң беренче менә фото мәсьәләсенә килгәндә, фото сурәткә төшерү һәм гомумән, мәсәлән, хатын-кызларны төшерү, инде төгәлрәк шушы сорауга тукталсак, хатын-кызның башка ир-ат каршында гаурәте санала инде бөтен тән әгъзасы, мәсәлән, иллә дә мәгәр йөзе һәм кул чукларын күрергә рөхсәт ителә ир-атларга, әгәр дә ул ир-ат, мәсәлән, шушы кызга өйләнергә ниятли икән. Әгәр дә, мәсәлән, андый максат юк икән, бу вакытта бит инде ул хатын-кызлар нинди ният белән төшерә, нәрсә өчен төшерә, нәрсәгә төшерә, мәсәлән, әйе, шундый сораулар килеп туа. Һәм гомумән инде гаурәте ачылган хатын-кызга карау үзе гөнаһ булып тора, мәсәлән, әйе, аңа әгәр дә син каршы килмисең икән, димәк, син бу эш белән ризалашкан кеше булып торасың. Менә шундый факторлар бар. Шуңа күрә бу мәсьәләдә, әлбәттә инде, хатын-кызларны хатын-кызлар төшерә, мәсәлән, ирләрне ирләр карточкага төшерә, мәсәлән, теге, монда инде бер яктан караганда чыгу юлы бар, шуңа күрә башка чыгу юлын табырга кирәк, башка чыгу юлын эзләргә кирәк шул. Әгәр дә син фотостудиянең җитәкчесе икән, димәк, хатыныңны да фотога төшерергә өйрәтәсең, һәм синең хатының инде хатын-кызларны төшерә ала. Анда бит хикмәт нәрсәдә, әгәр дә син, мәсәлән, фотостудия җитәкчесе икән, син үз хатының, синең хатының, сиңа уже аның теге гаурәте юк бер караганда, шулай бит инде, синең хатыныңа, синең, мәсәлән, гаурәтең юк, анда проблем юк, әйе, өйрәтергә була, син хатыныңны өйрәтәсең дә, ул синең белән параллель эшли торган була, мәсәлән, яки инде башка мөслимә кызларны, мәсәлән, эшкә яллыйсың, кемнәр инде шушы эш белән шөгыльләнә, кемнәр шушы эшнең остасы, шулай килеп чыга. Шулай килеп чыга. Инде монда беренче менә минем һөнәрем фотога төшерүче. Фото үзе диндә теге сурәт, мәсәлән, нәкъ менә сурәт дигән сүз. Гомумән, динебездән шул сурәткә карата мөгамәлә ничек? Сурәт мәсьәләсендә анда инде Аллаһ Тәгаләнең ләгънәте булыр дигән кем, мәсәлән, сурәт төшерә, сурәт ясый, бу ясый, кул белән ясый, мәсәлән, сурәтне ясый. Хәтта кыямәт көндә аларга әйтелер, әйдәгез хәзер шушы сурәтне ясадыгыз икән, аңа җан өрегез. Әгәр дә сез үзегезне инде, мәсәлән, шушылай булдыра торган кеше дисәгез, мәсәлән, ул инде менә стеллалар ясыйлар, теге портретлар ясыйлар анда, шундый кешеләргә кагылышлы. Ә фотосурәт буенча анда инде фикернең төрлелеге бар. Хәтта, мәсәлән, фотосурәтне төшерү, ул бит хәзер электронны башкарыла, мәсәлән, телефонга төшереп алдың, син истәлек өчен яки кемгәдер күрсәтү өчен, яки паспортка, яки башка эшкә, мәсәлән, кулланасың, то есть кирәкле, файдалы итеп. Шулай ук фотоларны, мәсәлән, син инде стенага элеп куймыйсың, чөнки стенага эләсең икән, сурәткә һәм эткә карап бит йортка фәрештәләр керми, синең йортыңа бәрәкәт керми дигән сүз. Шуңа да килеп чыга ничек? Син фотога төшерәсең, мәсәлән, үзеңнең гаиләңне истәлек өчен, мәсәлән, хәзерге көндә без барлыйбыз элеккеге, мәсәлән, хезмәт иткән хәзрәтләрне, шушы 20 гасыр башындагы хәзрәтләрнең бөтенесенең фотолары бар архивта, мәсәлән, аларның теге үзләренең бөтен биографияләре язылган, анда фотолары беркетелгән, безнең өчен ул бер ачыш бит инде, ул заманда төшкән, мәсәлән, хәзрәтләрнең фотолары. Аларны күрү, мәсәлән, аларның йөз-кыяфәтен тану, мәсәлән, шул ук күренекле шәхесләрнең фотолары, мәсәлән, шуңа фото буенча бу мәсьәләдә инде мондый ук катгыйлык юк. Мондый ук катгыйлык юк, ләкин менә кул белән ясау, анда художниклар, рәссамнар, мәсәлән, йөзләрен нәкъ чын кеше шикелле итеп ясау, әлбәттә, бу турыда инде катгыйлык бар. Бу турыда катгыйлык бар. Шуңа күрә менә монда беренче теге әйттегез инде дөрес, фотостудиядә чит хатын-кызны төшерү, икенчесе инде монда фотосурәт ясау мәсьәләсе буенча, әлбәттә, анда фикер төрлелеге бу мәсьәләдә бик күп, шуңа күрә монда да, мәсәлән, инде халыкка да мөрәҗәгать итәсе килә, фотоларыгыз бар икән, әлбәттә, без аны күрсәтергә телибез, гаилә белән төшкән фотоларны йортларга элеп куябыз. Ләкин берүк менә аннары инде Күңелегезгә шик керә, теге йортта тынычлык бетә, гаиләдә тынычлык бетә, мәсәлән, күп кенә гаиләләргә керәсең, хәзрәт азан әйтеп кит әле, хәзрәт Коръән укып кит әле, әзрәк өебездә теге тынгысызлык, тынычсызлык, берәр төрле теге тынычлык иңәр иде дип. Килеп керәсең, иң беренче күз төшә инде анда төрле сыннарга, мәсәлән, анда я хайван сыны, я берәр кош сыны, яки анда Мисырдан алып кайткан ниндидер бер сын тора, мәсәлән, яки тегесе, яки монысы. Стенада инде матур итеп эшләп куйганнар рамкаларда, мәсәлән, үзләренең фотоларын, мәсәлән, әйе. Әлбәттә, мондый йортка фәрештәләр керми, монда инде теге, Аллаһ сакласын, теге шәйтаннарга, җеннәргә ишек ачык дигән сүз. Әлбәттә, бу гаиләгә килеп керергә мөмкин менә шундый тынычсызлык, иминсезлек. Шуңа күрә без ни өчен әйтәбез, менә ислам дине бит ул теге, менә монысы ярый, монысы ярамыйга аерып утырмый. Ә ислам дине нәрсә эшли? Ислам дине күрсәтә юлны. Әгәр дә шушылай эшлисең икән, димәк, синең ахырың тегендә хәерсез бетә. Хәтта без шушы тормыш юлын гомер буе яшәп, 50-60 елыбызны шуңа сарыф итәргә мөмкинбез һәм ахырдан инде кеше утырып җыларга мөмкин. Мәсәлән, ни өчен яшәдем соң мин? Бер караганда, бөтен хезмәтем теге юкка чыкты диергә мөмкин. Шулай бит инде. Монда да шулай ук. Син шушы хезмәт белән шөгыльләнәсең икән, шушы эш белән шөгыльләнәсең икән, димәк, моның инде ахыры нәтиҗәсе хәерсез бетәчәк. Әйе, бәлки мин, син, мәсәлән, кемнеңдер анда хатынын фотога төшердең яки кемнеңдер кызын фотога төшердең, аның ире килә, мәсәлән, Алла сакласын, теге ачуы чыгып, ачуыннан кемнедер һәлак итергә мөмкин. Ягъни шундый куркыныч хәвефләр бар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә алдан кисәтеп куя, әз генә шигең бар икән, әз генә бу хезмәтеңдә, мәсәлән, ниндидер бер куркынычлык бар икән, син аны калдыр. Әйе, кирәкми, Аллаһ Тәгалә сиңа яхшырагын бирер, иншалла. Аллаһ Тәгалә башка юлларын ача. Мәсәлән, харам мәсьәләсендә дә, теге ризык мәсьәләсендә без әйтәбез инде, тегесе харам, монысы харам, монысы харам, ә янда хәмер харам, ләкин бит Хәмер харам булу сәбәпле, Аллаһ Тәгалә күпме башка суларны, эчемлекләрне сиңа хәләл итте. Ит, мәсәлән, дуңгыз ите харам дип әйтәбез, ләкин башка итләр хәләл, сиңа рәхим ит. Кибетләрдә хәзер сыгылып тора, мәсәлән, анда ат ите кирәкме, анда сыер ите кирәкме, үгез ите кирәкме, сарык ите кирәкме, башка нинди тәмле-тәмле итләр, сиңа хәләл бөтенесе. Ләкин Аллаһ Тәгалә теге берсен, икесен сиңа харам кылды. Монда да шуның шикелле, син сорыйсың, Монысын эшләсәм ярыймы дип. Ләкин әгәр дә син шушысыннан Аллаһ ризалыгы өчен тыеласың икән, Аллаһ Тәгалә сиңа башка хәләл юлны ачачак. Шуңа да Аллаһ Тәгалә сиңа мөмкинлек бирә. Менә бер шушындый момент хәләлгә тартылыр микән, әллә харамга чумар микән? Менә шуңа күрә кешегә, һәрбер кешегә шушындый сынау килә. Син бүген күрәсең, аһа, хәзер ярар инде, монда ярый инде, ха, монда миңа Күп суммалар керә, бу яхшы контракт, ләкин бу сине нәрсә эшли, бу сине батырырга мөмкин. Әз генә сабыр итсәң, ул сиңа инде киресенчә, өскә йөзеп чыгарга, калкып чыгарга бер мөмкинлек бирә, Аллаһ бирсә, Аллаһ бирсә. Монда инде хәзер җавап кайтарыр алган вакытта бик күп кенә сораулар туды. Мәсәлән, шул ук сез әйттегез, элеккеге заман фотографияләре безгә үзебезнең галимнәребезнең менә ничек алар йөз-кыяфәтләрен күрергә мөмкинлек бирде дип. Шул ук, мәсәлән, рәссам, ул әле фото уйлап чыгарылганчы Шулай ук, кара бу бөек худо, бөек галим, мин моның йөз кыяфәтен ясап калдырыйм әле киләчәк буынга. Менә бу уже ярам килеп чыгамы? Андый портретларны То есть, табалар. Кайбер безнең, Әйе. мәсәлән, шул Риза Фәхретдинның бер портретлары бар. Элегрәк булган галимнәрнең портретлары, алар күбесе фото түгел, нәкъ менә рәссамнан чыгып. Риза Фәхретдиннең фотолары бар. Әйе, нәкъ менә шәхсән шул Риза хәзрәт Фәхретдиннең фотолары бар. Шул фотоларны карап, рәсемнәр, рәссамнар рәсем ясаган, мәсәлән. Әйе, андый теге фотолар бар, мәсәлән, теге Мона Лиза дигән, мәсәлән, әгәр дә картина карасак, хикмәт инде теге бер караганда елмая шикелле, бер караганда елый шикелле, теге кешенең күз явын ала. Ләкин монда инде Аллаһ Тәгалә әгәр дә тыйган икән, без моңа рөхсәт бирә алмыйбыз. Әйе, шуңа күрә бәлки кемдер рөхсәт бирәдер, бәлки кемдер, мәсәлән, җиңеләйтәдер. Шуңа күрә мин бу мәсьәләдә инде ничектер рөхсәт Рәхәтләнеп ясый аласыз дип, бер кешегә бер сүз, фәтва бирә алмыйм. Бу инде мөфтиләрнең, казыйларның эше. Аннан соң фото мәсьәләсенә килгәндә, фотоларны кайларда кулланып була? Мәсәлән, шул теге паспортта, сез әйттегез инде, фотоларның урыннары альбом дип аңладым бит инде, бернинди теге нидә түгел, стенада түгел, диварларда түгел. Ләкин шулай ук, мәсәлән, фотоларны кайларда кулланып була, кайларда күрсәтеп була дип әйтик инде. Фотоларны, әлбәттә, менә паспорт ул мәҗбүри инде. Әйе, чөнки без чит илгә чыгабыз икән яки, мәсәлән, үзебезнең илдә йөрибез икән, ниндидер син җинаять кылдың икән, сине табырга кирәк, мәсәлән, сине инде эзләргә кирәк. Синең, әлбәттә, шушы фотосурәтең буенча сине табалар, синең йөз-кыяфәтеңне таныйлар. Мәсәлән, хәтта шушы хәлифәләр заманы турында укыганда, мәсәлән, Умар ибн әл-Хаттаб булсын, Әбу Бәкр радыяллаһу анһу булсын, башка, мәсәлән, хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенә дә бәдәвиләр килеп кергәннәр дә чүлдән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең сәхабәләре белән утырган, шунда ул аера алмаганнар, сораганнар, сезнең кайсыгыз пәйгамбәр дип, мәсәлән. Ә хәзерге көндә, мәсәлән, безнең ил җитәкчеләребезнең дә фотолары һәрберебезнең инде күңелендә, аны телевизордан да күрәбез, шулай бит, без аны стеналарда да күрәбез, мәсәлән, элеп куелган. Ләкин монда дөрес аңларга кирәк шул моментны, кайсы урында, мәсәлән, сурәт эленеп тора, без әйтәбез, ул урынга фәрештәләр керми. Ягъни йортларыгызга, үзегезнең иминлек урыннарыгызга, әлбәттә инде, ул сурәтләрне элүдән тыелсагыз хәерлерәк булыр дип. Өйдә инде яши торган җир безнең. Өйдә, фотолар бөтенесе альбомда, әлбәттә. Альбомда саклана, альбомда проблем юк, ул ябылган халәттә. Берәр көнне кич белән балалар, оныклар белән утырасың, теге, менә бу минем яшь чаклар дип карап аласың, анда проблем юк. Ә инде эленеп тора икән, ну, фәрештәләр керми. Мәсәлән, мәчеттә шул юкмы шуны теге имам года яки анда теге ни мәхәллә мәхәллә әһелләр буенча теге еш йөрүче хәзрәтләребез элмә такталар күп бит инде, почет почет такталары да бар элек, аларны теге ябып былай итеп ачып куя торган ясап булмы? Аны ул дөрес сорау сезнең, Алланың рәхмәте булсын. Менә бер мәхәлләдән шулай чыктылар. Хәзрәт, ди, без ел саен, мәсәлән, гаеттә җыеп, я җомгада җыеп, шулай елга бер фотога төшәбез анда. Кемдер үлеп китә бер ел эчендә, кемдер өстәлә, мәсәлән, ул безгә бер кызыклы, я ни эшләтсәк була дип. Әлбәттә, аларга фәкать рөхсәт, менә альбомга җыеп тупладың, шунда бер өстәлгә куйдың почмакка. Кирәк кеше ачып карый да ябып куя. Әйе, чөнки, мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм бит Җәбраил галәй Җәбраил пәйгам фәрештә белән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм Җәбраил фәрештә белән очрашкач, нинди момент булды? Йөгереп кайтты, курыкты. Хатыны Хәдичә әйтте, нәрсә булды? Ул әйтте, минем янга әллә җен килде, әллә нәрсә ди. Шуннан Хәдичә анабыз әйтте, нәрсә диде? Әйдә болай, тагын килсә, син миңа әйт. Ә ул заманда да алар йортта да, мәсәлән, гаурәтләрен каплап йөргәннәр, фәрештәләр керсен өчен. Син миңа әйт, диде, әгәр дә ул күренә икән, мин, ди, чәчемне әз генә ачырмын, диде. Әгәр дә китә икән, ул, дие, фәрештә булыр. Әгәр дә кала икән, ул, дие, шәйтан затыннан, җен булыр, мәсәлән, инде, әйе, шундый сиңа зыян салучы булыр. Шуннан Алланың рәхмәте, Җәбраил фәрештә күренгәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи хәбәр бирде Хәдичә анабызга. Килде ди, шуннан Хәдичә анабыз әз генә чәчен ачты, ягъни гаурәте ачылса да, хатын-кызның гаурәте ачылса да, теге Җәбраил фәрештә инде шуннан юк булды. Пәйгамбәр саллаллаһу әйтә, ул китте ди, шуннан Хәдичә анабыз әйтте инде, бу юкка түгел, син янга фәрештә килгән, ягъни син янга җен-мазар килмәгән, син янга фәрештә килгән дип, ягъни хәтта менә гади генә хатын-кыз өйдә йөргәндә, гаурәте ачылса да, бу бик мөһим бер караганда, теге без әйтәбез, йортлар хатын-кызларныкы, алар анда рәхәтләнеп, иркенләп гаурәтен ачып йөри ала дип. Әйе, сүз дә юк, ләкин гаурәт ачыла икән, фәрештә керми килеп чыга. Анда да шушы ук мәсьәлә. Теге, бәлки инде кемдер әйтер, Рәдиф хәзрәт артык катлауландыра дип, шулай бит. Ләкин безнең әбиләребез, Аллаһның рәхмәте булсын аларга, алар хәтта тәһарәт алганда да теге яулыкны бит алга бәйләп йөргәннәр, яулыкны чишеп, Мин хәтерлим, менә әби инде яулыкны әзрәк алгарак төшерәләр иде, чәчкә мәсех кылу өчен югешәтәләр дә һәм чәчләрен шулай сыпырып, яулык кире урынына кайта. Әйе, чәчләрен сыпырып, ул инде гадәтләнгән, ничә сантиметр төшерәсенә кадәр белә, шушылай төшерә дә, мәсәлән, аннары яулык кире кайта, мәсәлән, и шуны бәйләп куялар. Ягъни анда да яулыкны салып атып, чәчләрен ачмыйлар иде. Ягъни шушындый бер иплелек, әдәплелек, бу бик мөһим, чөнки без әйтәбез менә хәзер тел мәсьәләсе шулай бит, әйе. Тел, телне саклый нәрсә? Дин, әйе, динне саклый нәрсә дигәндә, әдәп. Менә шушы әдәп була икән, дин саклана. Әгәр дә әдәп бетә икән, дин ул тәртип дигән аңлата, тәртип бетәчәк. Әйе, тәртип бетә икән, тел дә бетә, анда тел дә кирәк булмый. Шуңа күрә безгә менә шушы кечкенә булса да, әдәпләрне, аларны саклау кирәк. Гомумән, әдәп темасына кереп китсәң, инде анда батып, чумып, әллә ничә сәгать сөйләшеп була. Сүз дә юк. Чөнки ничек, ничек тә бер галимнең әйткән сүзе бар шундый, син әгәр дә нәфел намазлар рәтенә керсәң, анда тукталып торып калачаксың, чөнки анда бөтен кеше ди, нәфел уразаларга керсәң ди, анда ди бөтен кеше ди, ләкин әдәп ягына керсәң ди, анда буш ди. Әйе. Ул трасса буш ди. Әйе. Чөнки әдәп мәсьәләсенә килгәндә, менә әдәп ул бер көнлек эш түгел, ул нәселләр белән бара, ул гомерлек синең хезмәтең. Монда инде балаларны тәрбияләгәндә, аларны әдәпле итеп тәрбияләү өчен бөтен диннең кануннарын үтәү кирәк. Шул ук хәләл ризык булсын, шул ук хәләл хезмәт булсын. Әлбәттә, менә без әйтәбез, имам Абу Ханифа Нугман бин Сабит, шулай бит инде, шушы Әтисе аның нәрсә эшләгән? Әтисе хәтта гади генә бер гөнаһтан тыелган, мәсәлән, шулай бит. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә аның малаена шундый зур дәрәҗә биргән, мәсәлән. Ягъни кечкенә генә бер иплелек, ягъни ул бер бакчадагы агач алманы, мәсәлән, ул йөзеп килгән елга буйлап, ул кире менгән һәм әйткән, мин сезнең бакчадан төшкән алманы Алып ашадым, мәсәлән, нәрсә, нинди хак дигәч, әлбәттә, моны инде күреп алган шушы бакчачы, аңлаган бу егетнең әдәпле икәнен, шушы әдәп сәбәпле Аллаһ Тәгалә менә бер кечкенә генә әдәп, шушының сәбәпле нинди зур дәрәҗә биргән, малаена нинди зур дәрәҗә биргән, аның инде ул Коръән хафиз, мәсәлән, әти-әнисенә таҗ киертелер дип әйтелә. Ягъни без карыйбыз кечкенә генә бер әдәп. Ә хәзер бит инде теге менә каян нәрсә эләктерә ала, эләктерсен, алсын, тиеш, хәтта әти-әни сүзе килеп әйтә, минем малайга бирегез давай дип, мәсәлән. Ягъни әдәп, нәрсә телисең син, шушы баладан нәрсә телисең, үзеңнең гомереңнән нәрсә телисең. Әйе, әдәп темасына кереп китсәк, хәзер чыннан да безнең инде тапшыру ахырына кадәр шул тема булырга мөмкин. Әйе, бу бик, бик теге тирән тема, дөрес әйтәсез. Ну, кызыклы да тема, беренчедән, кирәкле дә тема. Бик кирәк. Әйе. Бәлки әле без нәкъ менә шул әдәпкә багышланган сорауларны җыеп, аерым бер тапшыру ясарбыз. Иншалла, сез дә, хөрмәтле тамашачылар, безгә языгыз. Гомумән, әдәп темасы, әхлак темасы сезгә кызыклымы ул? Һәм инде нәрсә сезне борчый үзегездә? Иң беренче чиратта без үзебездән башлыйк. Чөнки күрше тавык чыннан да инде ул теге күркә булып күренә, ләкин менә үзебезнең гөнаһларыбыз ул ничектер теге нормально, кечкенә генә кебек. Ләкин үзебездән башлыйк, үзебезне борчыган сораудан башлар, башлабыз иншалла. Инде без бүген икенче сорауга күчмичә булдыра алмабыз, хәзрәт. Мөселман иренә намаз укыр алдыннан хушбуй сөртергә рөхсәт ителәме? Хатын-кызлар гадәттә өйдә укый, әйдәгез теге, гомумән, мөселман иренә дә, хатын-кызларына да намаз укыр алдыннан хушбуй сөртергә рөхсәт ителәме? Икесен дә бирәм. Мөселман ир-атка килгәндә, әлбәттә, мәсәлән, иң беренче без инде этенәбез нәрсәдән? Тыелган нәрсәдән. Нәрсә тыела соң, мәсәлән? Син сарымсак ашаган килеш, мәсәлән, суган ашаган килеш, яки шундый авызыңнан теге яман исләр килгән килеш, сиңа мәчеткә керү тыела, мәсәлән. Хәтта анда инде кайбер галимнәр әйтә, ярты сәгать алдан, мәсәлән, син авызыңны чистартырга тиеш, анда мисвак кулланырга тиеш, теш пасталары белән. Ягъни инде башкаларга моннан начар ис килеп, уңайсыз булмаска тиеш. Димәк, килеп чыга безнең нәрсә? Син мәчеткә кергәндә намаз укыр алдыннан, әлбәттә, синнән хушбуй исләр килеп торырга тиеш, синнән яхшы, тәмле исләр килергә тиеш һәм син моның белән башкаларда инде уңай тәэсир тудырырга тиеш. Килеп чыга, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәтта сөннәте булып тора бу очракта, син хушбуй исләрен, хушбуйны сөртеп мәчеткә килү, ул Пәйгамбәребезнең сөннәте. Хәтта, мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, әгәр дә сезгә ди авырлык тудырам дип уйламасам, мин һәр намаз алдыннан сезгә тешләрегезне мисвак белән чистартуны вәҗиб итәр идем, тиеш итәр идем. Шулай бит? Шулай ук, мәсәлән, хушбуй исләрен сәхабәләр Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм йоклаганда тирли торган була һәм тирләгәч, аның тирләреннән хушбуй исләре килә торган була. Сәхабәләр шушы тирләрен җыеп, үзләренә сөртәләр иде. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән тәмле ис килә иде, һәм сәхабәләр дә шушы исне үзләрендә булдырырга телиләр иде, мәсәлән. Шулай ук, мәсәлән, Абдурахман бин Ауф турында бар. Абдурахман бин Гауф теге Мәккәдән Мәдинәгә күчеп килгәч, ул Мәккәдә дә бай яши, ул хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм өчен дога кылгач, ул ташны ачса да, шул таш, таш астыннан, мәсәлән, алтын табыр дип әйде, шундый сүзләр әйтелә инде. Абдурахман бин Ауф ул Мәдинәгә күчеп килгәч, хәтта аның турында әйтәләр, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм анда бит инде мухаҗирләр белән ансарларны туганлаштыра. Шунда ул баш тарта инде, рәхмәт әйтә, мәсәлән, һәм әйтә, миңа базарны күрсәтегез, ди. Шул базарга бара. Бер айдан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, ну, күпмедер вакыттан соң дип кенә әйтелә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына килә. Аның ди инде бер теге бездә әйтәләр, нәчтерхан чикләве кадәр дип, теге бер шундый зурлыкта, мәсәлән, инде алтыны бар иде һәм аннан тәмле хушбуй исе килә иде. Ягъни тәмле хушбуй исе ул заманда да күрсәткән кешенең зәвыклылыгын. Шуңа күрә бездән, мәсәлән, тәмле хушбуй исләре килеп тору, Әлбәттә инде, күркәм, ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөннәте. Шуңа күрә без намаз укыр алдыннан, мәсәлән, мәчеткә барганда, әлбәттә, хушбуй исләрен сөртәбез. Әле мәчетләргә дә куябыз, мәсәлән, хушбуй исләре. Шулай ук, мәсәлән, бахур дигән бар шундый төтен чыгару, мәсәлән, шул ук Мәккә, Мәдинә җирлегендә. Сез бит инде шулай дип таныштырдыгыз, бу хәзрәт хаҗга күп йөри, гомрәгә күп йөри дип, Аллаһның рәхмәте. Анда да бар, мәсәлән, бик нык киң таралган бахур, төтен белән, мәсәлән, тәмле хушбуй исләре чыгару, ягъни инде кая гына килеп керсәк тә, безгә иң беренче шушы хушбуй исе килеп керә икән борыныбызга, үзебезгә дә рәхәт, шулай бит. Ә хатын-кызларга килгәндә, бу инде ир-атларга булды, хатын-кызларга килгәндә, хатын-кыз, әлбәттә, үзенең ире өчен генә, өйдә генә, чөнки әгәр дә хатын-кыз, мәсәлән, анда көчле хушбуй исләре чыгарып, урам буйлап үтә икән, теге ирләрнең инде игътибарларын үзенә җәлеп итеп, әлбәттә, моның өчен аңа гөнаһ та булырга мөмкин. Әйе, бу мәсьәләдә, чөнки хатын-кыздан да начар ис килергә тиеш түгел, сүз дә юк. Ләкин инде тәмле хушбуй исләре һәм матур киенүе үзе үз ире өчен булырга тиеш. Безнең гадәттә ничек килеп чыга? Хатын-кызлар матур итеп бизәнәләр, яхшы киемнәрен кияләр, хушбуй исләрен сөртеп урамга чыгып йөриләр дә, ире кайтканда бөтен макияжын җуа, җыртык халатын кия дә, ниндидер исләр килергә мөмкин, ирен каршы ала. Ягъни хатын-кыз ире өчен иң матуры, иң күркәме, иң чибәре, иң зәвыклысы, иң теге тәмле хушбуй исләре килә торганы булырга тиеш. Ә инде башкалар өчен хатын-кыз аларның игътибарын җәлеп итми торган булырга тиеш. Менә бу мәсьәләдә дә теге инде хатын-кыз урамга чыкканда, әлбәттә, теге аннан начар исләр килергә тиеш түгел. Шул ук вакытта, мәсәлән, хатын-кыз артык көчле, мәсәлән, теге ирләрнең рецепторларын уята торган инде андый исләр дә сибергә тиеш түгел. Әйе, ул ягы бар, ул мәсьәлә бар. Инде аңа карамаса да, шушы теге темага һәм төп сәбәп булып тормаса да, бу шулай ук гаилә таркалуның бер шундый сәбәбе була аладыр. Чөнки шундый бит галимнәребезнең әйткән фикере бар, менә хәләл булган әйбер кайчан тәм китерми башлый? Харамга күп карый башлагач. Әйе, әйе. Хатын-кызларыбыз шулай ук, мәсәлән, күп иттереп, сез әйтмешли, артык сибенеп, матур итеп киенеп, каблукларын теге тык-тык басып, игътибар итегез әле миңа дип йөреп, кеше харамга күп карый башлагач, өйгә кайткач, инде чыннан да, бәлки хәләл инде теге аңа кызыксынмый башлар. Һәм хатын-кыз да инде өендә шушындый гына, сез әйтмешли, ертык киемнән генә, ә урамда ул менә болай, Әлбәттә, теге, Ярар, ирем, сиңа ярый инде. Әйе, шулай килеп чыга, шулай килеп чыга. Бу мәсьәләдә менә гаиләләр таркалуга бер сәбәп дидегез. Аллаһның рәхмәте булсын. Бу төп түгел дип әйтәсем килә теге. Мин эксперт түгел бу мәсьәләдә, ләкин була ала микән дигән сорау инде бу сезгә. Бик дөрес әйттегез. Менә моннан алдан яңгыраган сорауга шушы җавапны биргәндә, хәтта без шул фикергә килдек бит, хәтерләсәгез, без әйттек нәрсә дип, ягъни Аллаһ Тәгалә ни өчен тыя, ни өчен тыя, ни өчен тыя, ахырга барып җиткәндә анда гаилә дә таркала, бала да ятим кала, мәсәлән, үтереш тә булырга мөмкин, әйе, сугыш та булырга мөмкин, кан коюларга китерергә мөмкин, хәтта шундыйга. Без уйлыйбыз, әй, бу кечкенә, бер нәрсә тормый. Ләкин кечкенә генә бер әдәп зур дәрәҗәгә китерә, кечкенә генә бер гөнаһ зур түбәнлекләргә төшерергә мөмкин кешене. Ул бик мөһим, бик мөһим. Хәзрәт, инде менә сез шундый бер игътибар иттем. Бу миннән генә шәхси сорау. Сез менә миск хушбуйны күрсәткәндә һәрвакыт кулга күрсәттегез. Гадәттә бит инде дөньяви кешеләр дип әйтик, духи булсын, одеколон булсын, аны киемгә сибә. Ул диннән киләме менә шулай кулга һәм менә муеннарга сөртү? Киемгә түгел, нәкъ менә кулга һәм нигә? Сезне үзеннән-үзе теге кул шунда китте. Әй, Алланың рәхмәте булсын. Әйе, иң беренче без инде ияләндек, мәсәлән, укыган заманда ук безнең теге исем айларны кечкенә флаконда, аларны шариковый, шулай кулга сөртә торган яки таяк белән манып аласың да, шулай кулга сөртәдер. Аннары минем хәләл җефетем өйрәтте, менә кайсы урыннарга хушбуй сөртергә, мин теге үзем аны бик игътибарлы кеше түгел ул мәсьәләдә, ул әйтә инде, менә шулай кул өлкәсенә, Һәм, мәсәлән, колак артларына шулай сөртү, кешедән теге тәмле хушбуй исләре килеп тора торган урыннар. Ягъни, хәтта без бит нишлибез, мәсәлән, теге күрешкәч бит кочаклашасың, килеп чыга ничек, теге бер-берең белән кочаклашканда, димәк, бу кырыйларга кул, шулай ук кулдан синең теге кул белән күрешәләр икән, шулай ук синең кулыңнан теге тәмле ис килергә тиеш. Шулай бит, шулай килеп чыга, мәсәлән. Мин аның бу фикере белән ризалаштым, үзем шуңа күрә хәтта болай сөртсәң дә, болай сипсәм дә, мәсәлән, шушылай сибәм дә, һәм шуны инде хушбуйларны үзем шулай сөртеп куям, мәсәлән. Кем ничек сибәдер, ансын мин әйтә алмыйм калганнарын. Әйе, ләкин сез теге шуны искә искә төшергән саен һаман шулай әйтеп куйгач, мин әйтәм, бу бер төрле сере бардыр моның, әйтәм. Хәзрәт инде Үзебез шул еш кулланганга шулай. Шулайдыр. Еш шулай кулланганга, әйе. Алла разый булсын сездән. Инде алдагы сорауга күчәбез, иншалла. Православие динендә чиркәүдә үз-үзенә кул салучыларга дога кылу тыела. Ә исламда бу мәсьәләгә караш нинди? Бу катлаулырак мәсьәлә инде хәзерге көндә. Безнең, мәсәлән, без православие дип әйтәбез, ислам дип әйтәбез, әле безнең халык, Аллаһка шөкер, менә Аллаһның рәхмәте булсын инде җитәкчеләргә дә, мөфтиебезгә дә, Аллаһка шөкер, хәзрәтләребезгә дә, имамнарыбызга да, безнең халык, Аллаһка шөкер, әкрен генә дингә килеп бара. Шулай бит? Бу мәсьәләне без күтәргәч, мәсәлән, элгәре заманда, кайчан кешеләр бик күп дини булып яшәгәндә, үз-үзенә кул салучыларны, мәсәлән, зиратка читкә җирләгәннәр, аларга, мәсәлән, теге җеназа укымаганнар дигән мәсьәләләр, шундый мәсьәләләрне күтәргәндә, әлбәттә, хәзер без ул мәсьәләне күтәрәбез икән, безгә кирәк була намаз укучыларын бер читкә күмергә, калган Общий күмергә. Шуңа күрә бу мәсьәләдә Җәлил хәзрәтнең шундый бер фикере бар. Мин теге аңа каршы килмим, әлбәттә, ризалашам ул фикер белән. Без хөкем итүче түгел, Аллаһ хөкем итүче. Үз-үзенә кул салган, мәсәлән, бауга менгән, анда хәтта хәмер эчеп үлгән. Ул бит үз-үзенә кул салучы, мәсәлән, юлда хәзер трассада безнең 90 дигән ограничение бар икән, димәк, әгәр дә ул 90-нан арттырып барып, бәрелеп үлгән икән, ул да үз-үзенә кул салучы килеп чыга, мәсәлән. Шушындый Белә торып арттырган. Белә торып арттырган, мәсәлән, әйе, гомерен куркыныч астына куйган, әле үзе белән кемнәрнедер тагын утыртып шулай һәлак иткән икән, бу куркыныч мәсьәлә. Шуңа күрә без нәрсә эшлик соң дигәндә, хәзерге көндә без әлеге мәсьәләгә килгәндә, без бөтен кеше өчен җеназа укыйбыз, ә Аллаһ Тәгалә үзе хәл итүче, ягъни без хәл итүче түгел. Әлбәттә, моны шушы җирлектә еш, әгәр дә кабатлана икән бу мәсьәлә, әлбәттә, моны бер ясарга кирәк инде, мәсәлән, үз-үзенә кул салучыларга игътибарны башкачарак күрсәтергә кирәк, чөнки халык, димәк, дини түгел, үз-үзенә кул сала, диндә тынычлык тапмый, мәсәлән, андый очраклар безнең Кукмарада да булганы булды. Нәрсә эшләргә соң дигәндә, әлбәттә, без җирлек башлыгы белән дә сөйләштек, район башлыгы бик нык игътибар итә безнең бу мәсьәләдә, ул инде бик нык, бик каты тора, теге карагыз, уйлагыз, болай ярамый, болай эшләргә ярамый, нәрсә шәп була, ничек шәп була. Әлбәттә, без карыйбыз, ул авылда дин юк. Әйе, ул динсез авыл, ул теге татар милләтеннән түгел, башка милләт авылы. Аларда ни православ дине юк, мәсәлән, ни мөселман дине юк. Шуңа күрә анда ике кешенең берсе, мәсәлән, теге бауга менәргә әзер дисәң дә, бер елга, мәсәлән, шул бер авылдан 5 кеше бауга менгән. Алар бит нәрсә эшли? Теге кеше ниндидер чарасызлыкка барып җитә дә, бауга менә, шуны бер чыгу юл чыгу юл дип таба. Әйе, Алла сакласын. Һәм аларда гомумән мәгълүмат юк, үлгәннән соң нәрсә була? Алар уйлый, мәсәлән, үләсең дә бетәсең. Ләкин бит үлгәннән соң Әйе, бу проблеманы чишү юлы булыр инде. Әйе, чишү юлы. Хәтта шундый фикер бар, теге бу дөнья бит без әйтәбез фана дип, фани. Бу дөньяда без яшибез, мәсәлән. Бу дөнья безнең төп дөнья түгел, йоклаган шикелле кенә. Без уянып китәбез, уже ахирәт дөньясы булачак. Ягъни моны күз алдына китерү безгә инде теге читен, чөнки без чеметәбез, үзебезне тоябыз, ничек инде без йоклыйбыз дип әйтергә мөмкин күп кеше. Ләкин Нух пәйгамбәр дә 950 ел яшәгән, Нух пәйгамбәрдән дә сорадылар, Әй Нух алейһиссәлам, 950 ел яшәдең, озактыр инде дигәч, юк, бер ишегеннән кердем, икенчесеннән чыккан шикелле булдым дигән. Шуңа күрә, безгә дә, мәсәлән, кыска гына гомеребез, шуңа күрә аны үзебезгә кул салу булсын, нәрсә булсын, Алла сакласын, без инде аның турында уйланабыз. Һәм нәрсә эшләргә соң безгә мондый кешеләр белән дигәндә, әлбәттә, алар өчен дога кылыргамы, юкмы? Мәсәлән, православие динендә дога кылалармы, юкмы, мин әйтә алмыйм. Без инде андый кешеләрне барыбер читләтмибез, чөнки ул аның хөкеме санала ул фәсик, ягъни гөнаһлы мөселман. Ул бит инде Аллаһ Тәгаләне инкарь итмәгән, ул ширк кылмый. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек кылмый, ул гөнаһлы мөселман санала. Ягъни инде гөнаһ кылган, шушы гөнаһында үлгән. Әлбәттә, бу бик зур гөнаһ, үз-үзеңә кул салу, чөнки тән ул әманәт. Аллаһ Тәгалә биргән әманәт, син аны кайтарырга тиеш, ничек алдың шулай, мәсәлән, хәтта теге җан синең шулай ук теге тәннән аерыла. Ни өчен син аны үзең аерасың, мәсәлән? Ул мәсьәләдә әлбәттә инде Аллаһ Тәгаләнең сораулары булачак. Ләкин без инде Раббым Аллаһ гөнаһларын кичер дип дога кылабыз. Фәкать иллә дә мәгәр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең абыйсы Абу Талибка дога кылды, гөнаһларын кичер дип, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтте, диндә булып үлмәгәннәргә дога кылмагыз дип. Әгәр дә кеше, мәсәлән, Аллаһны инкарь иткән икән, Аллаһ Тәгаләгә каршы килгән икән, көфер сүзләр әйткән икән, әлбәттә, андый кешеләр өчен дога кылмыйбыз. Әйе, ләкин Бу ачыктан ачык инде. Бу ачыктан ачык, ачыктан ачык әйтә. Бар андый әйтүчеләр хәтта, мәсәлән, ачыктан ачык, юк, мин ышанмыйм, мәсәлән, миңа кирәкми дип әйтүчеләр, алар өчен, әлбәттә, дога кылынмый. Әйе, алар өчен дога кылынмый. Ләкин алар өчен алар исән вакытта бит дога кылырга кирәктер. Менә Раббым аларны исән вакытта сүз дә юк. Исән вакытта сүз дә юк. Монда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дога кылды, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дога кылды, теге исән вакытта дога кылды, без дә дога кылабыз, әлбәттә, әти-әниләр өчен дә, кемнеңдер әти-әнисе, мәсәлән, әле намазга басып бетмәгән, кемдер эчеп йөри, шулай әйттек бит инде, мәсәлән, эчеп йөреп үлеп китә икән, шулай ук бит инде үз-үзенә кул салган шикелле килеп чыга. Ул да теге гөнаһлы мөселман, ләкин ул теге теле белән әйтми, мин Аллаһка ышанмыйм дип, ләкин ул әйтә, мин Аллаһка ышанам, ләкин ташлый алмыйм хәзер ди, мәсәлән. Бу бит бик теге куркыныч мәсьәлә. Әйе, аны хәзер бүгенге көндә чир дип тә атыйлар инде. Чир дип тә әйтәләр. Шуңа күрә, әгәр дә кеше ачыктан-ачык Аллаһны инкарь итә икән, ул вакытта бу кеше все динсез. Аның өчен дога да кылынмый, җеназа да укылмый, Алла сакласын инде, аны илтеп күмеп куялар да бетте, Аллаһу акбар, шуның белән эш бетә. Ләкин кеше әгәр дә Аллаһны инкарь итми икән, мин Аллаһка ышанам дип әйтә икән, мәсәлән, Аллаһның, син аңа әйтәсең, намазыңны укы дип, ул әйтә, мин укыйм, ләкин әле җитешмим, мәсәлән, әле нәрсә, яки теге намазга вакытым җитмәгән. Ләкин әгәр дә кеше тел белән әйтә икән, намаз уку кирәк түгел ул дип, Бу кеше инде көферлеккә китә, Алла сакласын. Мондый кеше куркыныч, мәсәлән, намаз укырга кирәкми, ураза тотырга кирәкми, зәкят түләргә кирәкми, хаҗ кылырга кирәкми дип әйтә икән, монысы куркыныч мәсьәлә. Шуңа күрә кеше әйтергә тиеш нәрсә? Аны эшләргә кирәк. Мин аңлыйм кирәген, ну, булмый әлегә, әйе, җитешмим әлегә һәм башкалар. Чөнки менә мөфтиебез Камил хәзрәт тә бер Абу Юсуф турында, бу имам Абу Ханифәнең укучысы Абу Юсуф турында бер кыйссаны сөйләде, шул исемдә калды. Бер ул үзе визаратта инде эшләгән дәвердә, ул зур чинда эшли, мәсәлән, казый ролендә бит инде. Берәү килә дә, шулай табын артында утырганда, кабак чыгаралар. Ул әйтә, валлаһи, мин кабакны яратмыйм, ди. Шунда Абу Юсуф гаскәриләргә әйтә, теге эләктереп алыгыз, моны эләктереп алыгыз, бу аңышмый, нәрсә булды, нәрсә өчен мине монда арест ясадылар. Әй, шуннан Абу Юсуф әйтә, син нәрсә дип әйттең? Ә нәрсә дип әйттем мин, ди, аптырап кала, нәрсә дип әйттем мин? Син, ди, валлаһи, Аллаһ белән ант иттем, мин кабакны яратмыйм дип әйттең, әйе. Ләкин син алай әйтергә тиеш түгел, син әйтергә тиеш, мин кабакны яратам, Ләкин мин аны ашамыйм гына. Әйе, ягъни монда да шундый бер момент бар. Кеше кабакны яратырга тиеш, мәсәлән, но ашамый. Әйе, ашый алмый, чөнки аңа килешми, мәсәлән, һәм башкалар. Монда да мин Аллаһны яратам, ул кушканнарны үтәргә тырышам, ләкин үтәп җиткереп булмый. Әйе, үтәп җиткереп булмый, чөнки шул ук намаз укучы кешенең дә, мәсәлән, намазын йоклап калырга мөмкин яки башкалар. Ул Ул гөнаһлы мөселман. Әйе. Ниндидер бер гөнаһка кереп китте. Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, "Куллу бани адама хаттаун", һәрбер адәм баласы хаталы. Хайру минкум тәввабин, иң хәерлесе тәүбә итүчеләр. Тәүбә итте, ягъни Аллаһ Тәгаләдән гафу сорады. Аллаһ гафу итә икән, безнең ни хакыбыз бар гафу итмәскә? Менә шундый момент. Әйе. Монда инде чыннан да бик зур шундый тема булды бу. Хәтта ки нәрсәдер шундый Бер мисктан гына башлаган. Бер мисктан гына башлаган идек, әйе. Хәзер инде православие дине турында да шулай бит. Менә әлбәттә теге православларга, мәсәлән, христиан динендәгеләр, аларга кысрыклау булмаган, аларның инде дин, мәсәлән, Рәсәй тирәсендә дә җәелеп яшәгән. Шул ук, мәсәлән, без күрәбез Сауд Гарәбстанында, анда үз-үзенә кул салучыларга анда хөкем башкача. Чөнки аларда, мәсәлән, динне кысу булмаган. Ә бездә шушы динне кысу сәбәпле күп кеше диннән читләшү, мәсәлән, шул мәсьәләдә, әлбәттә, бездә инде менә мөфтиебез дә, казыйларыбыз да, алар, әлбәттә, ничегрәк менә халыкны җайлап кына, әкрен генә җайлап кына, уңайлы гына итеп дингә бастырырга, ягъни монда бит куркытмаска да кирәк кешене, каты бәрелмәскә дә кирәк. Менә бу мәсьәләләрдә, әлбәттә, бик теге җаваплы карарга кирәк бу мәсьәләдә, чөнки халыкның күңеле шундый, менә Алла сакласын, инде кешенең күңеле бер ничә Шунда кечкенә генә бер әйбердән югары мөмкин китәргә мөмкин һәм кечкенә бер әйбердән аска төшәргә мөмкин. Шуның кебек безнең дә бер кечкенә гамәлебез кешене күтәреп җибәрергә мөмкин һәм бер ялгыш бер сүзебез инде диннән гомумән җибәрергә мөмкин әллә кайларга. Алла сакласын, әйе. Шундый ни ишеткән, ишеттем, бер көнне укыдым. Бер кеше мәчеттә телефонын сүндерергә онытып, моңа инде имам да, кырыендагы басып торган кешеләр дә бик каты шундый теге замечание ясыйлар. Менә син аркада гына шулай намаздан әллә кая теге кайттык. Ник сүндермәдең? Ник сүндермәдең? Әйе, әйе. Телефоннарын сүндерегез дип. Шул шул көнне моңа нәрсәдер хатыны да нәрсәдер җавап кайтарган. Бу кич белән китергә буйлаган бар. Барга. Шунда ялгыш кына түгеп җибәргән бер стакан пиво дип әйтик инде, хәрамны. Бармен тиз генә, әйдәгез, мин сиңа икенчене бирәм дигән. Администратор әйткән, күңелегез бер дә төшмәсен, нормально без бушка бирәбез дигән. Шул вакытта уборщик килеп тиз генә җуып алган. Һәм шун, шул көннән башлап бу кардәшебез барга йөри башлаган, ә мәчеткә түгел. Ягъни менә кечкенә шундый бер аңлашылмый хикмәт. Монда хикмәт дигән әйбер бар инде, шул хикмәттән ерак булсак, чыннан да еракка китәргә мөмкинбез. Хәзрәт, турыдан-туры булмаса да, ничәдер процент, дип әйтик инде, була аламы шундый хәл, сихер дигән әйбер бар, бозым дигән әйбер бар. Бозым аркасында кеше шулай үз-үзенә кул сала аламы? Ул бозым, мәсәлән, сихер, сихер бит инде кешене сихерләү, аның үзенең юллары бар, бозым кертү, бозым чыгаруның юллары бар. Мин ул мәсьәләдә специалист түгел. Ләкин шуны гына әйтә алам, мәсәлән, без әйтәбез мәҗнүн, җенләнгән дип, мәсәлән, кеше, әгәр дә баш эшләми яки инде шул юлга бара икән, әлбәттә, күп галимнәрнең фикере бар, кеше бауга менгәндә яки, мәсәлән, хәмер эчкәндә, хәтта инде теге үзен аңыштырмый, үзен белештерми, мәсәлән. Җен аның эченә кереп, аның белән идарә итеп, мәсәлән, аның үлемен тели, яки инде шайтан үзенә иптәшләр җыя, мәсәлән. Ләкин Аллаһның вәгъдәсе бар, Минем тәкъва бәндәләремне син туры юлдан яздыра алмассың, дип. Әйе, бу кешенең Әгәр дә, мәсәлән, башына ниндидер фикер килгән икән, хәтта кыямәт көнендә дә Аллаһ Тәгалә каршына баскач, кеше инде бүтән сәбәп тапмагач, әйтәчәк, Я Раббым Аллаһ, мин түгел, мине шайтан котыртты дип, шайтаннан сораячак, син нигә аңа әйттең, нигә аны бауга менгердең дигәч, шайтан әйтәчәк, ә мин аңа тәкъдим генә иттем, бәлки шулай эшләрсең дип әйтеп. Калган кеше үзе эшләде. Бәлки шулай эшләрсең дип тәкъдим генә иттем. Ягъни монда без хәзер без яратабыз бит инде, безнең тормышта нәрсәләр килеп чыкмаса, димәк, мин түгел, башка нәрсә гаепле. Болай булмаса, мин түгел, башка нәрсә гаепле. Шуңа күрә син булсын өчен сиңа бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Мәчетләр бар, намазыңны укы, Коръәнеңне укы, уразаңны тот, бөтен мөмкинлекләрең бар. Аллаһ Тәгалә тормышыбызны җиңеләйтә, ашарга ризык күп, шулай бит. Дөнья артыннан кумасаң, мәсәлән, зур-зур өйләр, зур-зур машина кирәк димәсәң, яшәп торырга йортларыбыз әйбәт, йөреп торырга машиналарыбыз бар, кияргә кием бар, шулай бит. Ашарга ризык бар, бөтен нәрсә бар. Э, фәкать нәрсә, без эзлибез сәбәп, мин түгел, әй, мин түгел, әнә шайтан мине котыртты. Шуңа күрә э, бөтен нәрсәне инде аңа да сылтап бетерергә кирәкми. Аңа да сылтап бетерергә кирәкми. Ул үз җавабын табачак кыямәт көнендә. Әйе. Э, инде вәсвәсә генә кылучы булдың, чакыручы. Бетте, әйе, мин шулай гына әйттем дигәч. Э, гомумән, э, менә сез әле өй турында әйтеп киттегез дә, шушы өй менә күп-күп этажлы өйләр дә кирәк түгелдер дип. Безнең бит әле тагын ике йортыбыз бар. Берсе кабер йортыбыз, берсе инде, иншалла, мәсәлән, без, без ашыккан, без теләгән, Аллаһ вәгъдә иткән җәннәт, анда да йортлар бар. Инде күп кенә галимнәр әйтә, без бу йортларны, менә бу дөньядагы йортларны тырышабыз ясарга ди. Ә теге йортлар турында онытабыз, ди. Менә ул нинди йортлар алар? Ахирәт йортлары турында, әлбәттә, менә шундый фикер дә бар кайбер галимнәрнең, теге җәннәт синең гамәлләрең сәбәпле төзелә дип. Мәсәлән, шундый гамәл эшләдең, җәннәттә бер йорт төзеләчәк. Анда мәчет төзүгә кош оясы кадәр генә әзрәк сәдака бирдең, сиңа җәннәттә бер йорт төзеләчәк, мәсәлән. Син бу дөньяда агач утырттың, сиңа җәннәттә агач утыртылачак. Шулай бит, син нәрсәдер гөнаһтан тыелдың, сиңа тегендә нәрсәдер булачак. Ягъни кеше бу дөньясын да төзи, ахирәтен дә төзи. Әлбәттә, бу мәсьәләдә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сәхабәләр белән булган шушындый очраклары бик күп. Мәсәлән, бер сәхабәгә бер кардәшнең, мәсәлән, мөселманның пальмасын сатып алган өчен үзенең 600 пальмасын биреп, шушы бер пальманы сатып ала. Шуның өчен Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм аңа җәннәттә иге-чиге булмаган шушындый сиңа бакча биреләчәк, сиңа анда йортлар биреләчәк дип әйтелә, мәсәлән. Ягъни ул дөньяныкыннан баш тартты, хәтта хатыны да ризалаша, ярар ди, син яхшы сәүдәгәр ди, син яхшы беләсең, димәк, монда хәерлелек, димәк, бу дөнья безгә кирәкми, ахирәт безгә кирәк дигән шушындый фикерне әйтә. Әлбәттә, бу яхшы үрнәк. Яхшы үрнәк, шулай бит. Ләкин мөселман кеше бу дөньяда да яхшы яшәргә тиеш, йортың да яхшы булырга тиеш, әлбәттә, мөмкинлектән чыгып, Һәм исрафка бармыйчадыр инде. Әү? Һәм исрафка бармыйчадыр әле. Исрафка бармыйча, янда да исрафның чикләрен карарга кирәк. Бик дөрес, мәсәлән, әгәр дә синең артык малың бар икән, артык ниндидер нәрсәләрең бар икән, син сәдака бирәсең, әлбәттә, бирүче алучыга караганда күпкә хәерлерәк, мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу хәдисләре бар. Әлбәттә, теге исрафка чыкмыйча, артык булмыйча, ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу шундый сүзе бар, бер сәхабәгә әйтте, ул нәрсә диде? Байлыгың бар икән, аны күрсәт диде. Әсәре синдә күренсен. Әй, әсәр синдә күренсен диде. Ягъни байлыкның синдә әсәре дә күренергә тиеш. Синең муллыгың күренергә тиеш. Ул теге менә мин дип күкрәк киереп йөрү түгел, ә синең байлыгың әсәре мохтаҗларда күренергә тиеш. Син аларга ярдәм итәргә тиеш, мәсәлән, аларга ниндидер мөмкинлек тудырырга тиеш. Бу инде гади, теге бер караганда, теге дөньяң да яхшы булырга тиеш, ахирәтең дә яхшы булырга тиеш. Бу дөньяда да, мәсәлән, теге яхшы йортлар дип әйтәбез, ахирәттә дә яхшы йортлар. Мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хәдисе бар бит инде, кыямәт көне алдыннан, Имам ан-Навави хәдисләр җыентыгында ул китерелә, мәсәлән, теге икенче төп хәдис булып тора инде ул, ялан аяклы көтүчеләр зур-зур йортлар төзүдә ярышырлар дип, шулай бит. Аннары кыямәт көненең билгеләреннән әйтә нәрсә? Хуҗалар, ә, әти-әниләр үзләренә хуҗа һәм хуҗабикәләр табырлар дип. Без бит инде хәзер елап утыра алмыйбыз, теге, о, менә ха, кыямәт җитә инде, шундый йортлар төзелә инде, шулай бит, о, кыямәт җитә инде, менә ха, балаларны бөтенебез мәктәпкә илтеп куябыз, барып алабыз, бөтенебез шофер булып беттек инде, нинди эштә эшләүгә карамаганда дип, җылап утыра алмыйбыз, шулай бит. Безгә карарга кирәк, без нәрсә эшли алабыз, без ничек уңайлы кыла алабыз, безгә уңайлы мөмкинлекләр бирә Аллаһ Тәгалә. Безнең, мәсәлән, Йортлар салу турында, мәсәлән, ниндидер ризык табу турында безгә артык уйланасы юк. Димәк, безгә Коръәнгә ябышып яшәргә мөмкинлек. Шулай бит. Безгә, димәк, намазны җиренә җиткереп, бөтенесе мәчеттә, яхшы шартлары булган мәчеттә үтәргә мөмкинлек бар. Шулай бит. Димәк, безгә башка мөгамәлә эшләргә мөмкинлек бар. Хәтта садака кылам дисәң, хәзер аркаңа, мәсәлән, нәрсәдер асып, өләшеп йөрисе юк. Утырасың да, мәсәлән, акчаң бар икән, мохтаҗларның телефон номерларын сорап алдың, шуңа шылт-шылт-шылт акчалар күчереп чыктың. Аларга килә, алар сөенәләр, алар синең өчен дога кылалар, мәсәлән. Нинди уңайлы заманнар. Һәм без шушы уңайлыкны ничек итеп куллана алабыз, ул хикмәте бар. Аннары икенчесе, менә балалар дип әйттек, балаларның да шундый хикмәте бар. Балаларны тәрбия кылганда, менә әгәр дә алар безгә хуҗа-хуҗабикәләр икән, хәзер мин инде хәзрәтләргә, абыстайларга әйтәм, шушы хуҗа-хуҗабикәләр аркылы без йортка динне кертергә тиеш. Шуңа каникуллар вакытында булсын, кичләрен булсын, ял көннәрендә булсын, без максималь рәвештә балалар белән эшләргә тиеш. Аларга тәрбия бирәбез, алар кайталар, әти-әниләренә өйрәтәләр. Мәсәлән, ул олы буын, кайсылары, мәсәлән, 60 нчы, 70 нче, 80 нче елларда яшәде, аларга, мәсәлән, безнең әйтеп ирештерү авыррак. Ләкин баласы кайтып әйтә икән, әти-әни, син әйдә дога кыл дип, мәсәлән, дога кыла, шулай бит инде. Әти-әни, син бу сүрәне беләсеңме, мәсәлән, мин беләм, мин аны өйрәндем. Оялып булса да өйрәнәләр, мәсәлән, ачып укыйлар. Әйдә бергә шулай итәбез, әйдә бергә болай итәбез. Ягъни баланы тыңлый, әби-бабай да тыңлый, әти-әни дә Хуҗа тыңлый. булуның бер яхшы ягы. Хуҗа булуның бер яхшы ягы. Ягъни без аны уңай яктан кулланырга тиеш. Хәзер җылап утырып булмый бит инде. Ой, шулай инде, ой, болай инде дип, мәсәлән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хәдисе бар, теге дөнья бетеп килә дисәләр, менә каршыңда җир убырылып, убылып килсә дә, кулыңда бер үсенте бар икән, шуны утыртырга ашык ди. Бу нәрсә? Игелек эшлисең икән, шушы игелегеңнән тукталма. Син шушыны башкар, шушыны дәвам ит, шушы эшеңне эшлә дигән сүз менә шул. Инде шул бер хәдисне генә искә төшереп, инде тәмамларбыз бүгенге тапшыруны, чөнки чыгып килә вакытыбыз. Ялгышмасам, бер бәдәвиме, бер сәхабәме шунда Я Раббым, миңа бу дөньяда бирмә, ә ахирәттә күп итеп бир дигәчме әле пәйгамбәребез аңа өйрәтә шушы доганы, Раббана атина фид дөнья хәсәнә ва фил ахирәти хәсәнә. Ягъни бу дөньяда да сез әйтмешли, яхшы итеп, яхшы яхшы итеп яшәргә хәсәнәтләр һәм ахирәттә дә. Ягъни теге бу дөньяда кирәк түгел, ахирәттә генә булсын дигән сүз пәйгамбәребез сөннәте түгел. Сүз дә юк, әйе. Бу дөньяда сорыйсы, ахирәтендә сорыйсы, иншалла Аллаһтан. Хәерлесе булсын. Хәерлесе булсын. Инде сезгә дә, безгә дә Раббыбыз Аллаһ шушы дөньяда да, ахирәттә дә хәсәнәтләрне күп итеп бирсен, бәрәкәтен бирсен, гыйлемне бирсен, байлыкны бирсен, кабул була торган гамәлләр бирсен, иншалла. Һәм инде шушында очрашкан кебек, бәлки Фирдәүс җәннәтләрендә пәйгамбәребез янәшәсендә, сәхабәләр янәшәсендә күрешер насыйп булсын. Амин. Искә төшереп үтәм инде, хөрмәтле безнең тамашачыларыбыз, бүген бездә кунакта Кукмара районының имам-мөхтәсибе Рәдиф хәзрәт Тимергалиев иде. Рәдиф хәзрәт, сезгә монда килгән өчен рәхмәт әйтеп, сезнең белән саубуллашабыз. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Вә алейкум әссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Кабат очрашулар насыйп булсын, иншалла. Амин, шулай булсын. Күрешкәнчә, иншалла. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, эфирда Имамнан сорыйк дигән тапшыру иде. Инде, иншалла, әле сорауларыгыз калган булса, аларны безгә юллый аласыз. Шушы студиядә без аларга, инде имамнарыбызга җиткерергә тырышырбыз, вакытында җиткерә тырышырбыз һәм инде җавап кайтарырга да шушы экраннар аша безне көтеп тора аласыз. Әссәләмү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһтан сәламе, рәхмәте барчагызга да ирешсә иде.